Сәлем sizlerге, нурлы йөзләргә. Ну нәрсә, хөрмәтле дуслар, бер атна вакыт узып китте. Димәк, инде янәдән яшьлек тавышы хит парадының чираттагы чыгарылышын башлар вакыт килеп җитте. Студияда мин Байбулат һәм инде безнең резидентларыбыз, җырчыларыбыз сезнең өчен шәп җырларын әзерләделәр. Шуңа күрә хит парадыбызны башлыйбыз. Башлар алдыннан гадәттәгечә бер катнашучыбыз белән саубуллашабыз. Һәм бүген ул Илмира Сафина. Илмираның шәп җырын тагын бер кат тыңлап китик әле. Яхшы яңалыклар да юк түгел, чөнки хит парадыбызда премьера. Һәм инде яңа җырны бергәләшеп әйдәгез әле каршы алыйк. Хуш киләсең, премьера. Җәй көннәрендә бик тыгыз графикта булган җырчыбыз дәвам итә хит парадыбызны. Ул да булса Илшат Хамадиев. Сүз уңайыннан Илшат барлык безнең телевизор караучыларыбызга үзенең ялкынлы кайнар сәламнәрен җибәргә кушты. Шуңа күрә сәламне җибәрәм һәм инде сәлам белән бер рәттән Илшатның җырын да куеп җибәрәбез әле. Бергәләшеп карап китик. Yanımda oturan
торасың, ләкин сен бекерақ нәрсәдер ізлейсің күзләріме қарап, мен қарайым күзләріңе. Сенің матур күзләріңе алып кетәләр сине поезлар, урманнар, таулар, елгалар, шундый ераклыклар. Ұзаққамы айырулар. Құяш туар, қалқырай, почта сандығын бір күн ашырсың шулай. Ғади конверт, яз сөзін көрірсің, аларсың аны шиғырымны ұқырсың. Яныңда көңіл қар мезгіл сұлышында, қолымда қолым жүректе қарашыңда. Бышылдап тұрам сенің исіміңні, тұясыңдыр мен яныңда екенні. Бұл біздің йұрт, мұнда яшар біз бірдәм. Бұл ұжмақның матурлығы шексіз, мұнда ялғыз яшау бүтіннәй мағнасыз. Әлігі вақытта TMTV телеканалында яшілік тауышы хит-парадын қарап отырушы шибәр матур қызлар. Хәзіргі жыр сізге бағышланашақ. Әгер де енді сіз өзіңізні матурқай деп санайсыз екен, экранларға яқынырақ келіңіз. Чөнки Данил Галимов нақта менә сізге матурқай деген жыр башқара һәм искиткеч клибын да тәқдим итә. Әйдәгез бергәләшеп қарап кетик, игътибар экранларға. Нишләргә Қорқам ялгышлык эшләргә Ай-ай Зәңгәр күзле солықай Әсир иттең йөрәгемне матуркай Китмисең уйларымнан Нишләргә Қорқам ялгышлык эшләргә Тәүге тапкыр сине очратканнан бирле күңелемдә калдың Нишләтим инде бер карашың җитте мине яулап алырга ышана алмыйм сине очратуыма Күңелемне яуладың уйларымны чуалттың сине уйлап үтә минем иртә таңнарым Белмим ничек миңа синсез яшәргә Куркам ялгышлык эшләргә Ай-ай Зәңгәр күзле солықай Әсир иттең йөрәгемне матуркай Китмисең уйларымнан Нишләргә Куркам ялгышлык эшләргә Ай-ай Зәңгәр күзле солықай Әсир иттең йөрәгемне матуркай Китмисең уйларымнан Нишләргә Куркам ялгышлык эшләргә
солықай әсер еттің Ерегімні матұрғай Кетмесің ойларымнан Нешлерге Қорқам ялғышлық ішлерге Ай-ай Зәңгәр көзле солықай әсер еттің Ерегімні матұрғай Кетмесің ойларымнан Нешлерге Қорқам ялғышлық ішлерге Ай-ай Ай-ай Қорқам ялғышлық ішлерге Сұңғарада нық басып эстрада басқышынан үске үрмәләуші жыршыны біләсізмі? Мен сізге айтам, ул Айгөл Закиржанова. Һәм бүгін де ул әлі біздің хит парадымызда бір басқыш үске көтәрілді. Айгөлні шын көңілден құтлыйбыз, һәм енді аның жырын біргәләшіп тыңлап кетик. Айлы кишилер самим хисләре барысы калган Кабатланмый кире кайтмай ул югалган Шәшәк сыман матур булган яшьлек гомере Сагынырлык юксынырлык хатирәләрне Яшьлегемнән дәштем күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем Яшьлегемнән дәштем, күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем Ошар хыял булган көчле теләк Моңлы булган җырлы булган минем йөрәк Уйлары булган юллары булган сайланылган Киләчәккә яшьлегемнән юл салынган Яшьлегемнән дәштем күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем Яшьлегемнән дәштем күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем Күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем Яшьлегемнән дәштем күңелемнән сөйләштем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем Кайтыр идем бер мизгелгә табып үткән изләрем Менә нәрсәсе куандыра, безнең хит парадыбызда төрле стильдәге җырлар һәм төрле стильдәге җырчылар бар. Лилия Ягуда Сафарның җыр стиле башкалардан бераз гына аерылып тора, ләкин аның каравы тамашачылар аны ярата һәм клибын да инде кабул итеп алдылар. Әле күрмәгән булсагыз, игътибарларыгызны экранга юнәлтегез. Тукта башка келеме хаман сені
Тик бәхетле булырга теләдем, бит синнән башканы күрмәде күзләрем. Өметләр каядыр, күптепләр югалды, хыянәт дигәнен вакытлар тукталды. Хайкалды, шайкалды, күннәләде хисләрем, әйтерсен калмады әйтергә сүзләрем. Мәхәббәт сөюгә лайыклы түгелсең, үткәнне сагынып күз яшен түгелсең. Мәхәббәт сөюгә лайыклы түгелсең, үткәнне сагынып күз яшен түгелсең. Tukta başka kelime hamon seni o'ylam deyman. Yolg'on bilan turmushim tiyma menim tiyma. Tukta başka kelime hamon seni o'ylam deyman. Yolg'on bilan turmushim tiyma menim tiyma. Ратмир Курбанов исемле резидентыбыз әле хит парадыбызга узган атнада гына килеп керде. Һәм инде кайбер тамашачылар аның җырына, һәм инде әлеге клибына да гашыйк булдылар. Әгәр дә әле күрмәгән булсагыз, хәзер бер дигән мөмкинчелек, чөнки клипны куеп җибәрәбез. Экраннарда Ратмир Курбанов. Gözlerine gene kara Bulmadı bir yaratı Tünler bu yesine uylar Bulmadı bir tonatı Korasin gözlerime Yaratmayım deyip etmeyinga Gerek miyim bitmesin Sileme Hislerimden mina Havalarda kara bulut Şıga kıyaş olduna Zinhar için mine unut Gerek min bitmesin Korasin gözlerime Yaratmayım deyip etmeyin Gerek miyim bitmesin Sileme Hislerimden mina Hislerimden mina Yüreğim yorular Mehabetke aldana Ekungel
yana Sen bulmagaç yanımda Korasin gözlerime Yaratmayım deb etmeyinga Kerakmin bitmin singa Söyleme Hisleringden mina Hisleringden mina Нинди дә булса, эш башлар алдыннан аның нәтиҗәсен алдан берү бик күп кешегә хас түгел. Менә алдагы катнашучыбыз андыйлар рәтеннән түгел. Чөнки ул алдан ук белә, алдан ук сизә, алдан ук тоемлый. Хәтта җырында да сагынмам дип җырлый ул. Әйе, аңлагансыздыр инде, сүзебез яшь егет Радик Шәрәфиев турында бара. Хәзер әлеге җырны һәм инде әлеге клипны бергәләшеп тыңлап вә карап китәргә киңәш итәм. Gözlerime doğru qarama Hislerimni indi aldama Yüreğimde sina orun yok Senden başka yakta minim yok Sağırma, qarama, yanıma Min seni sağınma Qarama, yanıma Min seni sağınma Qarama, yanıma Min seni sağınma Senin izler köpten yoğaldı Buranlar bilen kaplandı Yaratığın bir mizgilgine Hıyanetin köngülne tülle Qalama, yanıma Min seni sağınma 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 Yazak bikle köpten yürekке Yaralanmam kabat sevüge Kilmez inhar mine aldama Min sağınmam sine sağınmam Yanıma Min seni sağınma Qalama Yanıma Min seni sağınma Qalama Yanıma Min
Dostlar, iптәшләр, әгәр дә тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, TMTV телеканалының рәсми сайтына рәхим итегез. Анда инде сез үзегезгә кирәкле чыгарылышны табып, үзегез теләгән вакытта тамаша кыла аласыз. Шуңа күрә сайтыбызга рәхим итегез. Беренче урынны ачыкларга күп калмады. Шуңа күрә бөтен катнашучыларны тагын бер барлап алыйк. Кояш туар, калкырай, почта сандыгын бір күн ачырсың шулай. Гади конверт, яз сүзін күрерсің, аларсың аны шигыремне укырсың. Ай-ай, зәңгәр күзле солықай, әсер иттең йөрәгемне матургай. Китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Яшьлегемнән эндәштем, күңелемнән сөйләштем. Кайтыр идем бер мизгелгә, табып үткән эзләрем. Tukta başa kime xan sine huylan dime Yalhan benim turmuşuma time mine time Kara sin gözlerime Yaratmayım deyip etmeyine Ağlama, yanama, min seni sağalma. Ağlama, yanama, min seni sağalma. Үзе шибәр, үзе моңлы тавышлы ул. Сүзем Айгөл Мирхашимова турында. Һәм инде аның искиткеч клипы да бик тиздән экраннарда да күренәчәк. Һәм без бергәләшеп әлеге клипны тамаша кылыйк. Шуңа күрә игътибар экраннарга. Мәхәббәтем сиңа булган, яшереп йөрим иркән. Сөюем ялкынын да мин, янамын белсәң икән. Сине сөя карашларым, ничек аңлатым икән. Яннарыңа ничек итеп мин үзем барым икән. Сине сөя карашларым, ничек аңлатым икән. Яннарыңа ничек итеп мин үзем барым икән. Әллә инде күңелемне аңламыйча йөрисең. Мәхәббәтнең эшләрендә януымны күрмисең. Сине сөя карашларым, ничек аңлатым икән. Яннарыңа ничек итеп мин үзем барым икән. Сине сөя карашларым, ничек аңлатым икән. Яннарыңа ничек итеп мин үзем барым икән.
Күрер синең күзләрең мине генә сөяр синең йөрәгем сине сөя карашларың ничек аңлатым икән яннарыңа ничек итеп мин үзем барым икән сине сөя карашларың ничек аңлатым икән яннарыңа ничек итеп мин үзем барым икән Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, бу атнада кемнең нинди позициядә икәнлеген ачыкладык, матур җырлар тыңладык, клиплар карадык һәм инде тапшыруыбызга нокта куер вакыт килеп җиткәндер. Барлык катнашучыларыбызга иҗади уңышлар теләп, сезгә зур рәхмәтләр әйтеп, мин Байбулат сезнең белән сау булашам. Исән-имин торыгыз.